Тапшыруның алдагы котлау сәламен без Ерак, Мәскәү һәм Ульяновск шәһәрләренә юллыйбыз. Бүген үзләренең матур туган көннәрен бер карында, бер ояда туып үскән ике күркле хатын-кыз каршылыйлар. Салахутдинова Алсу Үмәр кызының 35 яшьлек юбилее булса, апасы Венера Үмәр кызы Гилезиддинованың 37 яшьлек матур туган көне икән. Шул форсаттан аларны үлеп яраткан әниләре, сеңелләре Эльвира, тормыш иптәше Рамил һәм кайнана-кайнаталары да котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Мин җир шарында иң бәхетле анадыр дип үземне хис итәм. Чөнки бер артлы мине Хак Тәгалә 3 тапкыр кызлы ясады. Икесенең бер көндә туган көннәре дә туры килде. Татлы мәхәббәт җибешләрем бик иртә. Төпчек кызыма бары 14 яшь вакытында әтиләрен югалттылар. Шуңадыр да алар ата-ана кадерен нык аңлап һәм тоймылап үстеләр. Минем ярдәмем белән, дугаларым аркылы, Аллага шөкер, укып, белемле шәхесләр булдылар. Гомердә йөземә кызыллык китермичә, көн сайын ихлас яшәвемә бәхет истәргә дә ярдәм иттеләр. Алсуым бүгенге көндә баш менеджер, производство җитәкчесе буларак эшли. Венера исә иҗади җанлы кеше булу сәбәпле Мәскәүдә профессиональ фотограф буларак таныш. Ә инде Венера янәшәсендә Эльвирамда, шөкер, апасын ялгыз итмичә, киявем Рамил белән Мәскәүдә яшәп, шулай ук үзен производство җитәкчелегендә тапты. Бүген 3 кызым, 3 йолдызыма карасам сокланып кына горурланып куям. Балакайларым, яраткан апаларым, сезне чын күңелдән шушындый матур туган көннәрегез белән котлыйбыз. Икегез дә бит нинди генә эшкә алынмагыз, барысы да хәлегездән килә. Гаиләләрегездә шул кадәр матур хатын-кыз вазифаларын, әни вазифаларын башкарасыз. Бүген бәйрәмнәрегез көнне ихластан берне генә телибез. Саулыкка, исәнлеккә дөренеп, үз тормыш иптәшләрегез белән бергәләшеп, парлы канат кагып, балаларыгызны үстерергә язсын. Миңа кылган игелекләрегез үзегезгә меңләтә әйләнеп кайтсын. Шул кадәр ярдәм итүегез өчен дә олы рәхмәт, балаларым. Олы тау кадәрле шатлыклар, тирән диңгездә сөенечләр татырга насыплар булсын. Эшегездә өстенлек, уңышлар гел сезне әйдәп барсын. Бәла-хаза, кайгы-хәсрәт, шир-сырхау дигәннәре гаиләгезне тапмасыннар. Гомерләрегез һич зая узмасын. Бер-берегез өчен гел терәк булыгыз. Сез бит бер тамырдан чыккан 3 гүзәл чәчкә. Туганлык җепләрегезне өзмичә, туган ятларыгызны онытмыйча, әниегезнең хәлен белеп алда да яшәгез. Котлы булсын, кызым, туган көннәрегез. Телим сезгә бары яхшылык. Фәрештәләр сезгә юлдаш булсын. Бар изгелек яшәгез кылып. Иң кирәге исән саулык булсын. Айырмасын шуннан бер Ходам. Җан тынычлык телим һәммәгезгә. Тик гомерле булсын үз уяң. Башларыгызны имәгез бер кайчанда. Гомерләр бит, балалар, бер генә. Шөкер итеп яшә бу дөньяда. Изге гамәл булсын күңелегездә. Тормыш йөген тартып киләчәктә рәхәтен дә язсын күрегә. Сыгылма да, бөгелмә дә, кызым. Җир җимертеп яшәгез гомергә. Ишет Аллам барча теләгемне. Ирешсеннәр барып кызларыма. Әрнүләрсез булсын тормышлары. Барча галәм синең кулларында. Хөрмәтле Венера һәм Алсу, матур туган көннәрегез мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә әниегез бары сезнең өчен генә сайлаган. Кабул итеп алыгыз. Тормышны алга үтәреп, балалар туа. Агачта бит үсәр өчен тамырын суза. Саф чәчкәләрем, бәхет кошларым, тормышта зур таянычым siz балаларым. Saf şeşkelerim, bәхет kuşlarım,
Durmuşda zor dayanışım siz balalarım. Ulu bulsa bay bulayır diyen bırıngılar. Kız üsterigen aşılardı ıcımak kapkalar. Son şeşkelerim, dehit kuşlarım. Durmuşda zor dayanışım siz balalarım. Yaşagisiz kuvanışta isen sağ bulun. Tırsın idi durmuşuğuz bәхетке тулы. Saf şeşkelerim, bәхет kuşlarım. Durmuşda zor dayanışım siz balalarım. Saf şeşkelerim, bәхет kuşlarım. Durmuşda zor dayanışım siz balalarım. Durmuşda zor dayanışım siz balalarım.